Исәнмесез балалар, сезнең белән бу мин Шаян рәссам. Әгәр сез рәсем ясарга яратасыз икән, миңа кушылыгыз. Безгә ак кагаз бите кирәк, кара фломастер, аның белән рәсемнең контурын ясарбыз. Рәсемне буяу өчен күп төсле карандашлар, буялган рәсем матуррак була. Минем күптәннән, беләсезме, бал корты ясыйсым килә иде. Әйдәгез әле бүген бергәләп шуны ясыйбыз. Аннан соң бу рәсемне дусларыгызга күрсәтерсез. Кара маркер алабыз һәм ясый башлыйбыз. Бергәләп түгәрәк ясыйбыз. Янына тагын бер түгәрәк сызабыз. Ике түгәрәк янына зур, озынча түгәрәк ясыйбыз. Бу бал кортының гәүдәсе булыр. Бал корты ни рәвешле эшләшә балалар? Әлбәттә, канатлары белән. Менә шулай итеп, ике канат ясыйбыз. Сез дә ясап карагыз. Сезнең рәсем тагы да матурак булырга тиеш. Башта ясалган ике түгәрәк бал кортының күзләре була. Алар янына мыек ясап куябыз. Булдымы? Бал кортлары шундый була бит. Дөрес, минем арттан кабатлагыз. Ә сезне бал корты чакканы бармы? Мине узган җәй көнне чакты. Еладым да хәтта. Бал кортлары белән сак булырга кирәк икән, чөнки аларның угы бар. Менә безнең бал кортына да ук ясап куйдым. Күзләрен төрле зурлыктагы түгәрәкләр белән ясыйм. Һәм кара төс белән буяп куям. Бал корты безнең кебек бик шаян. Шуңа күрә ул елмая. Гәүдәсенең икелешен кара төскә буйыбыз. Маркер белән сагыш итәргә кирәк. Карандаштан айырмалы буларак, аның эзен бетергеч белән чистартып булмый. Я, ничек? Булдырасыз. Ярдәм кирәк булса, әтиян егезне дә чакыра аласыз. Шәп, бик матур була. Бал кортының 3 пар аягы бар. Димәк барысы ничә була? Дөрес, 6 аяк. Һәр берсен ясап куйык. Һәм һәр кайсына матур итеп без читек киертик. Бал кортларының иң якын дуслары ул чәчәкләр. Менә монда без чәчәк ясарбыз. Чөнки аларда нектар бар. Ә бал кортлары чәчәкләргә сиркәләнергә булыша. Хәзер инде без рәсемне буй башлыйбыз. 3 юлны сары карандаш белән буярбыз. Кырыйлардан буй башла, акрын гына калганына күч. Карандашны яхшы тот, сары төс кагазга яхшы төшсен. Син буяганда, мин сиңа бал кортлары турында сөйләп китим әле. Аларны умарта кортлары дип тә йөртәләр. Ә умарта ул кортлар яши торган йорт. Умарта кортлары чәчәкләрдән нектар җыя. Ә нектардан бал кортлары бал ясый. Мин балны бик яратам. Шуңа аларны бал корты дип йөртәләр дә инде. Юлларны буяп бетердегезме? Бик әйбәт. Алайса, калган юлларны да сары төскә буйык. Карандаш белән берничә кат буяп чыга аласың һәм соңгы юлга күчәбез. Миңа безнең умарта корты бик ошый, балкып тора кебек. Ук турында да онытмыйбыз. Аны шулай ук сары төскә буйбыз. Мыек эшләрендә сарыга маныйк әле. Хәзер инде канатларын буярга вакыт җитте. Алар зәңгәр булсын. Карандашны кулга тотып эшли башлыйбыз. Бал кортлары иртә таңнан эштә. Кешеләр бал кортларын бик эшчән дип саный. Көне буе кояш астында эчеп, матур-матур чәчәкләрдән бал җыялар. Аннары өйләренә кайтып кәрәз ясыйлар.
Аларның канатлары да бик тиз хәрәкәтләнә. Шуңа күрә очканда бззз дигән тавыш чыга. Боралак, ягъни вертолет очкыч тавышы кебек. Бал кортының читекләрендә бизәп куйык әле. Башта шәмәхә төскә буйбыз, аннан кызыл төскә. Соңыннан нинди төскә буйык икән? Әлбәттә, минем яраткан кызгылт сары төс белән буйбыз читекләрне. Безнең чәчәк буялмаган икән бит. Бу хатаны да тизрәк төзәтик әле. Яшел карандаш белән яфрагын буйбыз. Чәчәкне алсу төсле карандаш белән бизибез. Һәм безнең менә нинди матур рәсем барлыкка килде. Дуслар, бал кортлары көндез генә очалар бит. Кояш ясап куйык әле тизрәк. Бал корты төн дип белеп йокларга ятмасын тагын. Кояш рәсемен инде сез ясый беләсез. Кояшны без кызгылт сары төскә буярбыз. Афәрин, дуслар, рәсемебез бик матур килеп чыкты. Минем белән рәсем ясаганыгыз өчен һәм булышканыгыз өчен зур рәхмәт. Мин Шаян рәссам, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.